Selam dostlar, hayvanlar dünyası boylap səyahətimizni davam edik. Bugün küngürələr bilan tanışırбыз. Әлеге ғажайып жан иясе Австралия материгында көн итә. Аларны шулай ук материк янәшәсендәге Яңа Гвинея һәм шул тирәдәге утрауларда күреп була. Küngürә сумкалы хайван. Аның сумкасы тире катламнан тора. Анда ул баласын үстерә. Чөнки нәни küngürәләр ни бары 2 см зурлыкта булып туа. Өстәвенә алар бик көчсез була. Шуңа да әниләре бәләкәчләрен шул сумкада саклый. Нәни küngürәләр биредә 6-8 ай шамасы үсә. Küngürә имезүче хайван. Ул баласын сөт белән туендыра. Küngürәнең арткы тәпиләре алгыларыннан берничә тапкырга озынрак. Шуңа да алар йөри дә, йөгерә дә алмыйлар. Бары тик сикерә генә беләләр. Сикерү буенча аларга җитүче хайван бик сирәк. Көчле арткы тәпиләре белән үтелеп, ул 3 метр биеклеккә сикерә ала. Буйга исә якынча 12 метр шамасы сикерә. Әмма алар бары тик алга таба гына сикерә белә. Дуслар, ә сезнең küngürә тавышын ишеткәнегез бармы? Булмаса, әйдәгез бергәләп тыңлыйк. Әйткәнебезчә, küngürә сумкалы хайван. Әмма мондый тире капчыгы бары тик ана затларда гына бар. Ата küngürәләрдә андый сумка юк. Нәни küngürәләр шул тире катламында үссәләр дә, алар анда тумый. Яңа туган küngürә баласы әнисенең сумкасын үзе эзләп таба. Дошманнан качкан вакытта küngürә еш кына сумкадагы баласын ташлап калдыра. Әмма бу һич кенә дә аның начар әни булуын күрсәтми. Киресенчә, ул шулай итеп үзен дә, баласын да саклап калдыра. Чөнки сумкадагы бала белән йөгерү аңа кыен. Бу очракта анасы да, баласы да һәлак булырга мөмкин. Küngürә үсемлек белән туклана. Кайбер төрләре генә бөҗәк һәм кортлар ашый. Нигездә алар тукранбаш, люцерна, абага, эвкалипт яфраклары төрле җимешләр ашарга ярата. Алар үсемлекнең тамыр һәм бүлбеләрен алгы тәпиләрендәге тырнаклар белән казып чыгара. Küngürәләрнең күбесе ачык һавада көн итә. Кайбер кечкенә төрләре генә өндә һәм агачларда яши. Еш кына алар азык күп булган урында гомер итә. Нигездә бу имезүчеләр көтүләргә берләшә. Бер көтүдә 10ннан алып 30га кадәр küngürә була. Көтүдә бары тик ана затлар гына яши. Кыргый табигатьтә küngürәләрнең 60ка якын төре бар. Аларның бик кечкенә төрләре 500 грамм авырлыкта булса, иң зурлары 90 килограмм шамасы була. Küngürә дошманнарыннан качып кытыла. Әмма алар сугышырга да бик күп сорап тормый. Бу очракта ул авырлыгын гәүдәгә күчерә һәм арткы 2 аягы белән бик каты тибеп җибәрә. Өстәвенә аның тырнаклары да бик үткен. Шунысы кызык. Австралиядә küngürәләр саны анда яшәүче халыктан якынча 3 тапкырга күбрәк. Küngürә атамасы кайдан килеп чыккан? Бу хакта бер риваят бар. Имеш диңгез сәяхәтчесе Джеймс Кук Австралиягә килгәч küngürә күргән. Җирле халыктан бу нәрсә дип сораган. Тегеләре исә Кукның телен аңламаганга күрә кенгуру, ягъни мин аңламыйм дип җавап кайтарган ди. Әмма бу ялгыш фикер. Тел галимнәре моның алай түгел икәнен исбатлаган. Җир шарындагы иң шәп боксчы хайван küngürә турында шактый сөйләде. Инде белемнәрне ныгытыйк. Küngürә Евразия материгында көн итәме? Юк. Юк, алар Евразиядә яшәми. Бәлки алар Африкада гомер итәдер? Юк. Юк, алар бу материкта да яшәми. Бәлки алар Австралиядә яшиләрдер? Әйе. Дөрес, алар Австралиядә көн күрә. Икенче сорауга күчик. Küngürә сөйрәлүче хайванмы? Юк. Юк, алар сөйрәлүчеләр түгел. Алайса, küngürә җир су хайванымы? Юк. Юк, әлбәттә. Küngürәләр суда яшәми. Бәлки алар имезүче хайвандыр? Әйе. Дөрес, достым. Алар имезүчеләр классына керә. Тагын бер сорау. Küngürә йөри беләме? Юк. Кызганыш. Тәпиләре булса да алар йөри белми. Бәлки йөгерә беләләрдер? Юк. Юк. Алар йөгерә дә белми. Бәлки küngürә сикерүче хайвандыр? Әйе. Дөрес.
Көңгерәнең арткы тәпиләре алгысыннан озынрак булганга, алар бик шәп сикерә. Әфәрин дуслар, булдырдыгыз. Барыгызга да 5ле. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Әйләнә-тирә табигатьне күзәтеп яшәгез. Чөнки хайваннар дөньясы бик кызыклы.